Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu нәрсе үшін керек. Ул да булса, шәкіртні рамкада тутар үшін. Бұрынғылардан келген ғадатны истә тутып эшләнгән. O birinчидән әхлак, әдәп, намаз укыганда да, дәресләрдә дә кеше бер-берсеннән аермасын өчен bir forma булырга тиеш. Мухаммадия мәдрәсәсе булсын һәм башка мәдрәсәләрне алсак та, шәкертләребез алар бер төсле, бер кыяфәттә булганнар. Форманың киюе әһәмияте алдагы гыйлем алган шәкертләргә ошап каласык. Вакытында безнең зур галимебез, татар халкының бөек галиме, ул инде Шихабетдин Марҗани хәзрәтләре әйтеп калдырган сүзләрне дә җиткерәсе килә. Безнең диндә булмаса да, үч әйбер ул шушлы динне сакларга, тәртип саларга зур өлеш кертте дип ул әйтә. Милли тел булса, милли гореф-гадәт булса, шул ук милли киемгә ул басым ясый.